Лондон, Богота, Хельсинки, Сочи, Алматы, Мәскәү, Рига, Уфа. Гүзәл, син ничек уйлыйсың, бу калаларны үзара нәрсә бәйли? Белмим, бәлки бу синең хыялыңдагы шәһәрләрдер. Юк, бу калалар барысы да соңгы елларда Камал театрының гастрольләр нәтиҗәсендә яулаган шәһәрләре. Бу сорауны сиңа бирүем юкка гына түгел, чөнки безнең бүгенге тапшыруыбызның темасы да гастрольләр хакында булыр. Дөресрәге, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының иҗади сәфәрләре. Исәнмез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда мәдәният дөньясында тапшыру. Турыдан-туры эфирда барган тапшыруыбызның бүгенге кунакларын игълан итеп тору бәлки артыграк та булыр, әмма шулай да аларны сәламлик әле. Хәерле көн, студиябызда Галиәскәр Камал театры артистлары һәм җитәкчеләре. Исәнмесез. Инде гастрольләр дип башладык. Менә гастрольләр театр тормышында аерылгысыз ул бер өлеше аның. Юкка гына бит бер акыл иясе театрсыз, гастрольләрсез театр ул үле театр дип әйтмәгән. Менә конкрет Камал театрын алсак, гастрольләр ни дәрәҗәдә әһәмиятле сезнең өчен? Шамил Зиннурич микрофонны алып. Гастрольләр театр тормышының аерылгысыз берлеше, бу безнең театрның бурычы, миссиясе. Без ел сайын, яңа ел башында, сезон башында гастрольләр турында уйлый башлыйбыз. Кайларга барабыз, кайларда безнең спектакльләр булачак. Һәм бу безнең өчен мөһим, чөнки бу театрның бурычы һәм театрны үзен формада тотарга мәҗбүр итә торган гамәл. Безнең өчен гастрольләр бик мөһим. Менә бу артистлар, режиссерлар өчен ни дәрәҗәдә, менә мәсәлән, мөһим бу? Гастрольләр турында әйткәндә, без минемчә бик бәхетле театр. Татар театры. Без кая гына барсак та, безнең үз тамашачыбыз бар. Менә әйтеп киткән шәһәрләрне алсак та, һәрберсендә безнең милләттәшләребез яши. Мәскәүдә бигрәк тә. Бик сирәк театр, сирәк дип әйтмәс идем. Менә бүгенге көндә милли театрлар алай ук безнең сыман гастрольләрдә җыри алмыйлар. Без кая барсак та, безнең үз тамашачыбыз бар. Ә гастрольләргә ул менә профессиональ яктан килгәндә, ул бит шундый нәрсә. Һәрбер шәһәрдә тамашачы аерыла. Шуңа күрә яңа тамашачылар белән очрашу, безнең артистларның алар белән аралашу, театр өчен гомумән менә ул без сәхнәдән әйткән фикерләр, хисләр барып җитәме, юкмы? Ул көн сайын, гастроль сайын, ул яңа тамашачы, яңа ысуллар, яңа мәктәп. Яңа мәктәп. Уфа, Рига, Мәскәү менә соңгы ярты ел эчендә генә сезнең йөргән гастрольләрегез. Әлбәттә, сүзне Уфадан башлау дөрес булыр иде дә. Әмма шулай да без сүзне Мәскәүдән башлыйк әле, чөнки тәэсирләр яңа гына. Мәскәүгә. Өч сеңел әсәрендәге геройларның җан өзгеч бу сүзләре һәрбер театр әһеле күңелендә кайчанда булса бер тумый калмагандыр. Шуңа да Мәскәү гастрольләре аларның барсы өчен дә зур вакыйга. Камал театры Россия баш каласына 2-3 елга бер тапкыр бара. Яңа елның тәүге атнасында кече театр сәхнәсендә оештырылучы әлеге гастрольләр коллективның күркәм традициясе. Мы принимаем старейший татарский театр из Казани. Это наши старые друзья. Совсем недавно, прошлое лето и позапрошлое, мы были на гастролях в Казани. Получили огромное удовольствие от зрителей. На самом деле, вот Юрий Михайлович сказал, что получили удовольствие от зрителей, артисты малого театра. Я хочу сказать о зрителях, которые до сих пор обсуждают эти гастроли. Они действительно были такими, что каждый день был аншлаговый. Каждый спектакль воспринимался как открытие. Наш замечательный ученый Лев Гумилев говорил, что
если вот эти две силы соединить, татарский народ и русский народ, соответственно, татарскую культуру, русскую культуру, то это силы несокрушимые. Бер атнадан артык гомер, 8 көн. 8 көнне дә кайнар алкышлар, чәчәкләр, елмаюлар һәм күз яшьләре. Үз сәнгатен күрергә, үз телен ишетүгә сусаган милләттәшләребез өчен бу көннәр бер мизгел генә булып тоелгандыр. Мин Камал театрын беләм 70 елдан башлап, и бер спектакльләрендә калдырган булмады, бөтен премьераларга йөридем. Бүген килдем карарга яшь йөрәкләр спектаклен. Минемчә бу иң уңышлы спектакльләрдән берсе дип әйтергә була торгандыр. Мне очень нравится, вообще очень красочно. Беренче гастрольләрен без ул МХАТ театрының бинасында булган иде. Анда 10 көнләп спектакль барды, һәр көн аншлаг иде. Чөнки бик тансыклаган иде халык, Мәскәү халкы. Театр үсә, яшь буын артистлар, яшь буын режиссерлар килсә дә, театрның дәрәҗәсе бик югары, һәм халык аны бик яратып каршыла. Спектакльдә Курчак тоенда булдым, спектакльдә. Анда Камар дигән рольне башкаручы артистка бик шады. 2 көн эчендә 4нче спектакльгә килүебез. Шуннан күрә без монда балаларыбызны китердек. Үзебез дә бик рәхәм килдек, чөнки театр ул шундый бер әйбер, ул кешеләрнең тормышын күрсәтә. Менә без имамнар дип әйтәм инде. Вагаз сөйләгән вакытыбызда халыкларга өйрәтәбез ничек дөрес яшәргә, ничек алар дингә чакырабыз аларны. Театр ул кешенең тормышын күрсәтә ачык итертеп. Ничек дөрестән кешеләр яшиләр, нинди проблемалар бүгенге көндә бар, нинди проблема 100 ел әввәл булган. Шуның өчен без театрны бик хөрмәтләбез һәм бик яратып киләбез анарга. Мәскәү гастрольләре театр өчен тәҗрибә туплау, аралашу, фикер алышу мәйданы да. Коллектив гастрольләр барышында Франция илчелегендә, Татарстанның Россиядагы вәкиллегендә үткәрелгән очрашуларда да катнашты. Әлеге сөйләшүләрдә театрның иҗади планнарына кагылышлы эшлекле фикерләр һәм тәкъдимнәр әйтелде. Франциянең Россиядагы илчесенең киңәшчесе Үгө Дешваньяк киләчәктә дә Тартюф спектакле кебек Франция һәм Татарстан арасындагы уртак проектларның дәвамлылыгына өмет белдерде. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиябызда әле кичә кенә Мәскәүдән гастрольләрдән кайтып төшкән Галиәскәр Камал театры. Һәм инде без тапшыруыбызны башларга да өлгермәдек. Безнең бер тамашачыбыз элемтәгә дә чыкты. Алло, исәмсез? Исәмсез? Алло, хәерле көн, исәмсез? Исәмсез, бу катыннан Мустафа Мирәпов. Мен бу театр белән бик катыгызлыгым. Безнең авторитетебез, безнең республика авторитеты. Җитәкчебезгә мең рәхмәт чәчәкләр бирелә. Шундай җыр сайын авторитет күтәреп бара безнең театрның. Менә мен тагы шундый сорап менә карый. Менә бик күп гастрольгә кирисез. Гастрольләргә бик күп шәһәрләргә барасыз. Менә нинди шәһәрнең җылы, ачык йөзе белән, тулы зал белән исегездә нинди шәһәр калды? Рәхмәт. Зур рәхмәт. Менә инде, димәк, ярты елны гына алсак, шулай Рига, Мәскәү, Уфа дибез бит инде менә шуларны чагыштырганда. Иң ашык язысы кем? Артистлар, Алсу ханым. Гастрольләргә менә Фәрит әйтеп китте. Без чыннан да бәхетле театр, без үз телебездә, үз халкыбызның әсәрләрен уйный алабыз. Шуның белән һәм менә шуны уйнаганда безнең чыгышларны караучы, үз телендә аңлаучы тамашачы утыра. Менә ул Ригада шухатлы күңелле булды үзебезнең телдә тәрҗемәсез караучы тамашачылар утырып безнең спектакльләрне каравы, ул чыннан да бик күңелле вакыйга безнең халкыбыз өчен. Менә безнең халкыбыз ул менә чит төбәкләрдә үз телләрен, үз йолаларын ныграк саклыйлар. Безгә әле Татарстандагы халыкка өйрәнергә дә мөмкин алардан, балаларын тәрбияләүдә. Һәм менә мин Риганы әйтер идем, аермача, чөнки анда барыбер безнең халык азрак, шуңа карамастан алар тәрҗемәсез безнең чыгышларны карадылар. Ә Мәскәү, Уфа, инде алар безнең анда чыннан да безнең халкыбыз бик күп яши. Һәм менә бу гастрольләр
театр үшін керек болса ул тамашачыбыз өчен дә бик кирәк. Алар сагыналар. Алар үзебезнең югары дәрәҗәдәге профессиональ театрларны сагынып көтәләр һәм безнең артистларны сагынып көтәләр. Мәскәүдә булган бер вакыйганы искә төшерәсе килә. 41-нең арбалы хатыннарын уйныйбыз, әйеме? Анда менә кассада утыручы безнең билет сатучылар әйтәр сорыйлар, менә бу артист кайсы спектакльдә уйныйлы дип инде менә Гайнуллин мәсәлән сораганнар, әйеме? Шуннан соң әйткәннәрне курчак туй һәм 41-нең арбалы хатыннарында. Шуннан тамаша безнең спектакльне уйнап бетердек тә, баш ергә чыктык. Шуннан bir хатын кыз инде аптырап йөри, шуннан Искәндәрне чакырып алды да, Искәндәр, менә әнигезгә юк икән ул бүген миңа әйтте, уйный дип әйттеләр. Әнигезгә тапшырыгыз әле шул чәчәкне дип Искәндәр аркылы миңа чәчәк тапшырдылар. Хәтта мин шунда басып торам, танымаганнар. Менә сөяксез Гайшаны танымаганнар, шуннан да менә бит 70-нче елдан бирле карап килүче тамашачыларыбыз бар. Алар безне беләләр, алар безне көтәләр, монда инде үзгәрешләр күреп танымаучылар да бар. Гомумән, менә бу Мәскәү булсын, кайсы гына гастроль булса да, ул ниндидер безгә бер сынау, этәргеч, халкыбызга ул зур бүләк. Берсеннән икенчесеннән аерып булмый инде, бер шәһәрне икенчесеннән аерып, монысы әйбәтрәк, булай дип әйтеп булмый анда. Анда бит безнең тамашачы килә, безнең театрны яратучы, артистларны яратучы тамашачы килә. Иң мөһиме шул бит инде, әйеме? Менә әле без яңа гына видеозма карап уздык Мәскәүдә. Без ничек кенә тырышсак та, сезнең тәэсирләрегезнең яртысын да бирә алмыйбыз ул видеозмада. Шуңа күрә менә башкалар нинди тәэсирләр белән, нинди кайфләр белән кайтты Мәскәүдән? Илгиз. Башкалар исеменнән. Арытмадымы? Менә мин алдагы сорауга да җавап биреп әзрәк өстәп кенә китәсем килә. Менә мәсәлән Ригага анда бөтен Евросоюздан җыелганнар. Анда ничек мәсәлән Мәскәүдә әйбәтрәк дип әйтәсең? Алар кешеләр аларның Рождество бәйрәменә туры килгән иде, алар җал итәләр. Шуңа күрә Финляндиядан, Польша, Чехиядан, анда бөтен якын илләрдән, Эстония, Литва, анда бөтенесе җыелган иде. Бу турда без әле сөйләшербез. Шуннан сөйләшербез, шулай да. Мәскәүдән Мәскәү білмейм, ул гастроль һәр вакыт шатлык инде ничектер. Чөнки профессиональ яктан әйттеләр, әмма шәхсән үземә минем ник якын гастрольләр, чөнки гастрольгә чыккач кемнең кем икәнен беләсең. Труппада кемнең кем икән. Чөнки сине башта бер кеше белән кертергә мөмкин яшәргә, икенче кеше белән поездда, купеда кертергә мөмкин. Шунда кешене бит ул театрда белмисең. Ул җири, анда бөтенебез матур, бөтенебез тәртипле, анда җирибез. Ә монда кеше өендә кебек яши ул. Купеда ничек, кем нәрсә, якынайып китәсең, кемдер сиңа үзенең серләрен сөйли, шуннан гына кемдер бер төрле итеп белеп йөргән идең, ниндидер грубыйрак кеше итеп, анда дурфарак кеше итеп, ул килеп чыга бик нечкә кеше икән, анда ихлас күңелле кеше икән. Менә шуның белән дә гастрольләр минем өчен якын. Һәм билгеле инде бу каядыр мин менә кая гына гастрольгә барсам да шатланып кайтам үзебезнең театрның дәрәҗәсенә, чөнки буш көннәрдә барасың спектакльләргә. Әле сайлап барасың, менә монысы әйбәт дип җибәрәләр, барасың спектакльгә. Карап кайтасың, юк, бөтенесе әйбәт түгел, безнеке кайбер җирдә әйбәтрәк. Һәм әйбәтрәкме, ләкин дәрәҗәдә бер дәрәҗәдә бара, шуңа сөенеп кайтасың. Без үзебезне кимсетмәскә тиеш, без алар белән алар шатланырга тиеш, без аларга килгәнгә. Без анда барганга түгел. Лейсән белән күрешкән идек бер көнне театрда, әлмәт ул иртәрәк кайткан иде. Күп спектакльләргә йөрдек. Менә нинди спектакльләр күрдең Лейсән? Гомумән ниндидер шатландырган вакыйгалар булдымы Мәскәүдә гастрольләрдән тыш? Ниндидер очрашу, сәнгать белән очрашу, сәнгать әсәре белән очрашу? Мин гомеремдә беренче тапкыр балетка бардым. Эйфманның Анна Каренинына бардым. Һәм ул спектакль минем өчен шундый илһам җыю, ниндидер яңа алымнар, ниндидер яңа пластика күрү. Һәм миңа иң ошаганы шул булды. Ул вакытта Чехов нигәдер көн сайын Чеховны куялар, һәм Женовачта мин записные книжки дигән спектакль карадым. Беренче өлеше бик ошады, ләкин икенче өлеше сузыбрак җибәрделәр кебек тоелды. Аннары Фокин түгел. Фоменкода «После занавеса» деген спектакль карадым.
Мында инде киресенчә беренче өлеше бөтенләй ошамады, икенче өлеше бик кызыклы булып тоелды. Анда 2 пьесадан алып, Дядя Ванядан Сонина, аның тормышы ничек дәвам итә. Димәк, инде бу гастрольләр сезнең өчен үз сәнгатегезне, үз милләте белән таныштыру гына түгел, инде аралашу, тәҗрибә туплау, башка сәнгать дөньясы белән дә танышу. Менә сез соңгы елларда Мәскәүгә дә, башка төбәкләргә дә гастрольләргә яшерәсез. Дөнья бит шул хәтле тиз үзгәрә, бер ел эчендә әллә никадәр үзгәрешләр була. Менә бу елгы гастрольләр белән башка елгы гастрольләр арасында ниндидер аерма бармы? Әйтик. Нәрсәсе белән үзенчәлекле булды бу елгы гастрольләр? Мәсәлән, безнең бу ел гомумән бик күп гастрольләр булды, шуңа күрә аның өчен вакыт кирәк. Беразына менә фикерләрне туплап, яңадан караш. Уфа тамашачысы турында мин мәсәлән әйтә алам. Уфа тамашачысы үзгәрде. Һәм мин әйтер идем, алай әйтергә ярамаса да, бик үк яхшы якка түгел. Мәсәлән, элек без шундый фикерләр белән кайта идек. Менә тырыштык Уфага җитди әсәрләр алып барырга, чөнки анда чыннан да тамашачы бик ярата иде. Җитди әсәрләрне, драма әсәрләрен. Быел менә баргач, анда беразна ситуация үзгәрде дә, күбрәк шул комедиягә җөриләр. Хәтта андагы эшләүче безнең коллегалар, артистлар, Гафури театрының артистлары әйттеләр, шулай шул менә безнең тамашачы хәзер беразна күбрәк шул комедияны карый башлады ди. Мәскәү? Мәскәүдә икенче, минемчә менә Мәскәүдә икенче. Менә без мәсәлән алып бардык 41-нең арбалы хатыннарын, без алып бардык Курчак туен, Бабайлар чуагы. Менә шундый җитдирәк әсәрләргә күбрәк яраттылар да, күбрәк игътибар иттеләр. Тартюф турында икенче фикер. Менә шул эш әсәргә мәсәлән алар бик зур игътибар бирделәр. Мәсәлән, Ринат Сулейманович Акчурин килде, Бабайлар чуагын карады. Караганнан соң икенче көнне килде Диләфрүзгә, миңа әйтә. Менә шул хәтле әйбәт спектакль булды. Иртә белән уяндым, сиздем, елмаеп уяндым икән ди. Менә бу бик зур бәя минемчә. Менә безгә Финляндиядән шалтыраталар, алло, исәмсез? Исәмсез. Исәнмесез, саулармысыз? Сезне сагынып, Финляндиядән Хельсинки шәһәреннән Рамил Билал шалтыратам. Мин әле генә Мәскәүдән кайтып җиттем кире Финляндиягә. Менә әле бик иркен генә яратып кына бу сезнең мәдәният дөньясындагы передачаны киләбез һәм бик зур рәхмәтләребезне әйтергә кирәк иде бөтен спектакльләрегез өчен. Һәм аеруча бер фикерне теләдем әйтергә. Без бөтен аилә белән бардык Бәби дигән спектакльгә, монда ләшенә дә күрә музыканы. Һәм шусын әйтергә кирәк, димәк, бөтен спектакль, ләкин бу спектакль аеруча безгә ошады, чөнки без анда балаларыбызны иттек. Балаларыбыз шунда татар телен ишеттеләр, татар җырын, татар драматургиясын дип әйтергә кирәк. Шуннан күрә бәлки ул бик файдалы иде балалар өчен һәм бөтен аилә өчен. Менә шундый спектакльләр күбрәк булса, бәлки безнең балаларыбыз яшь вакыттан инде татар теленә омтылып, татар телен ишетеп һәм татар мәдәниятен аңлап үсерләр иде. Һәм киләчәктә театрны тагын да яратыбрак йөрерләр иде. Bizde başka nelerde, spektaküllerde bik ışadı, bik yarattık. Şunlara göre bu fikirlerimi diledim etirge, Şamil Efendi'ye, Ferit Efendi hem bütün bu truppada kilgen kiren rahmetlerimizni bildiririz hem gelecekte teatrga zor uğuşlar dileriz. Зур рәхмәт. Мәскәү гастрольләреннән соң менә шундый фикерләр Финляндиядән, ләкин әле сез кайтып та җитмәдегез. Азатлык радиосында башка төрле фикерләрдә дөнья күрде. Сез бәлки барыгызга таныш та түгелсездер. Бик бәхәсле мәкалә. Менә шушы язмага кагылышлы сезнең фикерләрегезне беләсе килә. Нияз? Мин укыдым бу мәкаләне, ничек инде бәялим. Бер зәвыксыз яшь булмаган бер кеше язган бу мәкаләне. Ул спектакльләрне карамады, шундый фикергә карамады кебек сыман күренде. Кемдәндер ишетте,
кебегрәк. Нияз менә монда мин махсус алып килдем ул мәкаләне бер җөмлә генә укып ярыймы? Театр ул алдан барырга тиешле. Татарның иң күренекле театры булган Камал театры 100 елга артка калган әсәрләрен ни өчен сәхнәләштерелә? Кемгә эшли театр? Кемгә хезмәт куя? Ну, нинди комментарий бирә алам мин соң андый фикердән соң. Димәк, классиканы куймаска, Гамлетларны, үзебезнең яшь йөрәкләрне, Камал, Гляскар Камалларны, Тинчуриннарны, ну нинди фикер бу? Ничек аны комментировать итеп була? Минемчә, ул махсус компания, театрга каршы бер махсус компания бара, ниндер акылга загыйф кешеләргә мәйдан бирәләр. Компания дип әйтмәсем, чөнки әгәр дә аңа кагылышлы фикерләрне укыган булсагыз, хәтта башка чакта Камал театрына күңелем төште. Бу юлы сезне яклап чыкканнар. Димәк, инде абсурд әйбер икәнен аңлаганнар барсы да. Ну бу абсурдный, бик абсурдный мәкалә. Шулай да менә киләчәктә Мәскәүгә бармый тормыйсыз бит инде. Ниндидер барбер, ниндидер кичкенә генә булса да, кым бертеге кадәр генә булса да, аның юшкыны утырып кала. Әзрәк репертуар төзегәндә бу теләкләр искә алыначакмы? Тагын да ашкыныбрак классик куячакбыз узганга. Юк, тәнкыйть кирәк. Тәнкыйть булмаса, безнең анда баруыбызның мәгънәсе дә булмас иде. Минемчә кирәк. Ләкин, ну, шулай инде. Бу сүзләргә комментарий чыннан да биреп булмый, чөнки бу тәнкыйть булсын өчен генә язылган менә бу сүзләр. Була бит менә тәнкыйтьләп алыйм әле менә. Дөресме? Шимитлим әле. Шимитеп алыйм әле. Аннары мин беләм ул кешене, ул 2 спектакль караганнан соң шул статья белән чыкты. Икене генә караганнан соң. Алай эшлиләр. 8 спектакль арасында 2 спектакльне. Без мәсәлән анда тәнкыйтьне, мин мәсәлән бик күп алдым тәнкыйть. Менә ничек исән калганмындыр. Әлбәттә инде менә бер генә тамашачының фикере репертуар сәясәтен үзгәртә алмыйдыр, ләкин бит әле Мәскәүдә бик күп тәнкыйтьчеләр килә, менә сез әйтеп тә үттегез. Гомумән аларның фикерләре нинди булды? Нинди бәя бирделәр сезнең спектакльләргә карата? Фотогез. Мин 2 генә спектакльдә катнаштым. Шул 41-ның арбалы хатыннарын да һәм бабайлар чуагында инде. Миңа калса алган элеккеге сорауга җавап йөзеннән әйтим әле. Мәскәү тамашачысы турында. Мәскәү тамашачысы бер заман безнең әз генә суынып алган иде. Инде сәбәпләр аркасында. Менә хәзер инде без ничә еллар буе Мәскәүнең иң үзәктәге, иң матур театрына гастроль белән барабыз. Һәм быелгы гастрольләр миңа калса активлыкның үсүе белән аерылып тора. Тамашачының активлыгы. Миңа калса инде безнең менә элеккеге тамашачыны biz җыябыз, күп йөри тамашачы. Тагын теге фикеремне югалттым әле. Ройлабы, менә фикерегезне туплаган вакытта шалтыратучыны кабул итегез, сезгә сорау бар икән. Тәнкыйть турында. Сезгә сорау бар хәзер. Кабул итеп алыйсыз. Алло. Әйе. Алыйсыз, Ройлабы. Менә сез менә Тегене адам белән хава-хавасында да караганда бик күп фактор тотландыгыз, киләдегез. Ройлабай, менә сез үзегезнең тормышыгызда, менә шул театр буенча эшләүегездә, үзегезгә канәгатьлек алаларсызмы тормышыгызда? Яшәүдә бер, менә сез малайыгыз, кызыгыз буенча мәдәниятеннән адам белән хавасы барышында бик күп, үзегезнең ниләрегезне бирдегез инде. Аңлашылды, сорау, зур рәхмәт. Ройлабай, сез аңлагансыздыр, тәрҗемә итәргә кирәкме? Әгәр дә мин канәгатьлек ала алмаган булсам, театрда 50 ел быел була безнең эшли башлаганга мин анда эшләмәгән булыр идем. Чөнки минем бөтен рәхәтем, бөтен бәхтем шул театр дип саныйм мин. Әлбәттә, бөтен рольләр белән дә менә бу инде канәгатьлек алам фәлән төгән дип алай була алмый булырга да мөмкин түгел ул. Чөнки артистның аның кай вакытта уңышлы рольләр була, драматургиясенә дә карый. Шуңа күрә нинди генә роль уйнасаң да менә бездән кай вакытта сорыйлар, кайсы рольне иң яраткан дип. Чөнки рольне яратмыйча да мөмкин башларга, уйнарга. Мин әҗәлне уйнадым. Әҗәлне уйнаганда мин бик канәгать түгел идем аны биргәч. Мин әлмәндәрне уйнарым. Әҗәлнең бит аның каны да юк, ни дә кансыз. Ләкин соңыннан безгә приказ белән бирәләр дә артистның шундый ния элекке заманда күрмешедә кияүгә биргәннәр бит. Һәм бик матур тормыш корганнар. Безнең менә
артистның эше шундый. Приказ чыгаралар, олабыз яратмасак та ярата башлыйсың. Чөнки яратмыйча рольне эшләп булмый. Аның шарты шундый. Шуңа күрә аның уңышсызы була, берсе дә яратмыйм дип әйтеп булмый аны. Рәхмәт, тәнкыйть дигән. Рауил абый, тамашачыбыз тагын сорау бар. Әйеме тамашачыбызның шалтыратуын кабул итик тә дәвам итәрбез сөйләшүне. Тыңлыйбыз сезне, исәнмесез? Исәнмесез. Мин Мәскәүдән буладырым. Фатихов Әнвәр исемле егет. Сезнең спектакльләрегезне ел сайын карап барырга тырышам. Камал театрының хезмәткәрләренә барсына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем соравым кичкенә. Бер ай элек тирәсе программагыз үзгәрә иде. Мылтык дигән спектакль булырга тиеш иде. Мен аны бик нык карасым килә. Чөнки Зөлфәт Хаким дигән режиссерны бик автор. Мин генә түгелдер, башка кешеләр дә җитди темаларга, актуаль темаларга карасылар киләдер спектакльләр. Шуңа күрә сезнең тугры гына итеп җавап бирүегезне үтенәдерим. Әгәр дә дөрес итеп... Ни өчен ул спектакльнең бармавын белергә телисез инде аңлавыбызча. Әйдәгез, менә бу сорауга һәм инде тәнкыйтьчеләргә карата сорауга без рекламадан соң җавап бирәбез. Гастрольләр. Бүген бары тик шулар турында гына сөйләшәбез, хөрмәтле тамашачылар. Инде сез дә бик күп шалтыратасыз. Менә безгә Бакудан да, Чистайдан да, Зәйдән да шалтыраталар. Камал театры безгә кайчан килә дип. Һәм инде тагын да ике шалтыратуны кабул итик әле. Күптән көтәләр. Алло, тыңлыйбыз сезне? Бәйләнеш студияда юк. Алло. Исәнмесез, тыңлыйбыз сезне? Şalvadan mı bu? Мен Gladeskar Kamal artistler turunda fikrim bir yukarı. Onlar güçlü artistler, bir güçlü eserlerde oynuyorlar idi. Bir de bizim bağlar tarihini açar bile. Şuna göre filmdeki turunda zor okumuşlu kişiler turunda bizim spektakllerimiz ez. Onlar turunda yana eserler yazılsın idi. Yanlış spektaküller koyulsun idi. Kolkuz turunda biz Türk paradı bindi. Onlar duydura başladı. Yerkin etkende. Yarı rahmet. Rahmet. Yıllarda kolkuz turunda koyulmaydı. Tağın bir şaltıratu var idi bize gerek. Alo, isemsiz? Alo. Alo, isemsiz? İsemsiz? Alo. Elmetten şaltırata idim. Bik yaxşı. Gastrollar qaytılara zulən təbrik etəm barağızı da. İlgiz Zeyniyevqa sorağım var. Mənə bizim Elmet teatr səhnəsində onun əsərləri qoyulub kilə. Biz bik süyünəbiz, yaş dramaturg bulğanğa. Mənə bu gastroller onunda yona əsərlər icad etərgə nindi ilhamlar uyatdı ikən, yona əsərlər icad etsi turunda uylayın ikən, həm bizim Elmetke birəm ikən. Рәхмәт сезгә. Бу Әлмәт театрыннан иде булса кирәк. Рәхмәт шалтыратуыгызга. Хәзер инде без тәртип буенча башлы. Безнең мылтык спектакле ник бармады дип сорады тамашачы Шамил Зәннурович сезгә. Зөлфәт Хакимның мылтык спектаклен без алып барырга планлаштырган идек. Хәтта декорацияларда безнең уже төялгән иде, ләкин Мәскәүдән дәгъва белдерүләр эшләр булды. Ни өчен Ренат Таҗдинов гастрольгә килми, нигә Ирек Багманны күрсәтмисез, нигә Шәрәфиев бер генә спектакльдә күренә дигән бу билет сатучылар инде безгә дәгъва бирделәр. Без тиз генә алмаштырырга мәҗбүр булдык. Бу бабайлар чуагы яңа премьерабызны анда безнең өлкән артистларыбыз уйный. Бу шушы труппаның өлкән артистларын күрсәтергә теләк белдерү белән Зөлфәт Хакимны без соңгы гастрольләрдә һәр вакыт күрсәтеп килдек. Зөлфәт Хаким безнең репертуарда һәр вакыт зур урын алып тора. Һәм Мәскәүдә дә күрсәтелде ул. Тагын күрсәтеләчәктер дип уйлыйм. Рәхмәт сорау бирүегез өчен. Менә бу аның сәбәбе шул. Менә Баку, Чистай, Зәйдә кайчан буласыз? Гастрольләр кайчан каралган? Чистай белән Зәйдә аша Бакуга кайчан китәсез? Бу уңайдан Шамил Зәннурович тагын гастрольләр сезне кадәр? Барлык шәһәрләрдә дә, барлык төбәкләрдә дә булмый театр. Бөтен җиргә чакырып торалар. Рәхмәт, чакырганнар өчен шулай. Ләкин гастрольләрне оештыру шактый кыйммәткә төшә. Театр аны үзе генә булдыра алмый. Безнең күп чыгымнарыбызны үзебез күтәрәбез. Дәүләт
безгә ярдәм итә билгеле. Быелгы гастрольләр Мәскәү, менә бу Рига, Уфа гастрольләре бары тик дәүләт ярдәме белән генә мөмкин булды. Ләкин барыбер мәдәният министрлыгы да театр үзидә бөтен гастрольләрен күтәрә алмый, спонсорлар да кирәк. Менә бу тапшыруны караучылар, бу тапшыруның да мәгънәсе дә шунда бит. Гастрольләрне оештырыр өчен чыгымнар шактый зур. Әлбәттә, инде менә без бу шундый матур итеп кенә сөйләшеп торабыз, котлаулар, рәхмәтләр кабул итеп, ләкин гастрольләр авыр эштә шулай бит. Аннан соң монда тагын безнең бер әйбер булды. Менә бу сәфәр Рәфкать ишка буладыр сорау, чөнки колхоз-совхозлар турында туйдык карап, тарихи һәм тарихи шәхесләребезгә багышланган дигәнрәк бер сорау яңгырады. Колхоз-совхоз турында без күптән куймадык инде, анысын белмим каян алынып әйтелгән сүздер. Кай вакыттан бирле куелганы юк? Күптән колхозлар. Агрофирма шул нәрсә? Агрофирма, ну шулайдыр бәлки диләр. Тарихи әсәрләр турында тарих ул шундый нечкә әйбер, аны беренчедән чыннан да индидер әсәр кулыбызга эләкмәде. Әсәр кирәк. Чөнки әйтәм, тарих турында язу ул бик катлаулы нәрсә. Тарихны бит булай да тегеләй дә бурып була. Шуңа күрә бу мин мәсәлән куркыбрак торам тарих турында, менә тарихка нигезләнгән әсәрне кую. Ул барыбер ниндидер Әсәр шәп булса, әлбәттә кую буладыр. Но менә пока андый Симбикә турында. Безнең телсез күке тарихи телсез күке менә тарих. Илгиз тарих түгел. Ай, балы хатна. Мин аңлыйм нинди тарих турында алар әйтәләр. Менә Симбикә, Мөхәммәдиярлар, идегәй барды, менә инде идегәйдән соң куелганы юк, андый ерак тарих. Ул тарихи әсәр түгел бит, барыбер ул эпос. Риваят эпос. Менә Илгизгә кагылышлы сорауны җавап ишеттек тә гастрольгә кире кайтыйк әле. Нинди илһамнар алдың Илгиз? Колхоз-совхоз турында септилесемгә. Бу районнан шалтыраттылар бугай, ялгышмасам. Әлмәт театрыннан дип аңладым мин. Юк, Әлмәттән. Күбрәк без гастроль алар телевизордан карап күрәләр, шуңа күрә анда бит каядыр 10 елга соңга калып чыга спектакльләр. Шуңа күрә ул алар хәзер дә мәсәлән кишер басулар барадыр кебек тоеладыр бәлки театрда. Театрда күптән дә репертуар битен. Шуңа күрә ялгышлыклар да килеп чыга. Инде хәзер синең илһамнар мәсьәләсенә күчик. Нинди илһамнар алдың? Әлмәт театрына бирәсеңме? Әлмәт яңа пьеса. Әлмәт театрына пьесаларны Әниса Пахар вакыт сорап тора. Һәм мин язган бер әйберне биреп барамдыр кебек. Инде ике әсәр анда чыкты. Бу әс түгел миңа калса. Соңгы 2 ел эчендә балакаем, туганнар тумачалар. Шуңа күрә бөтен әсәрләрем дә аларда бар, куйсалар рәхим итсеннәр, рәхәтләнеп. Илһам дигәннән мин алай бик илһамланып җыри торган кеше түгел, министр әзрәк күзәтеп йөрисең. Тыңлап йөрисең инде, әйтәм, шуңа күрә дә менә гастрольгә ник кызык йөрергә дисең бит, анда күпедә барасың 4 кеше. Аста оллар жата, иске яшьләрне салалар. Олы кеше ул сөйли үзенең тормыш, аларның димәк инде яңа пьесага ниндидер нигез салып кайтылды инде, әйеме? Күпедә йөргәндә менә күпе турында сөйләде, күпедә йөргәндә булырга. Менә тәнкыйтьчеләр монда фикерне әйтәбез. Бер фикерем менә. Мин шул бабайлар чагында уйнадык бит ул инде Илгизгә кагыла. Шундан соң бер тәнкыйтьче ханым минем белән әңгәмә тотып алып бик озак сөйләшеп утырды. Шуннан безнең спектакльне ул чагыштырды Мөхатның магиканнары уйнаган Соло Ләшә Сос боем дигән спектакль белән мин инде аңа бик ниттем. Анда юк теге претензия белән башланган әйбер түгел, ул заказ буенча гына язылган Найла Гәрәевның, Найла ханымның юбилейне һәм без картларда күренсен дип чыгарылган заказ буенча язылган әйбернең әгәр шундый алай икән бәя, ул инде яхшы. Мин үзем гәрчә көтмәгән булсам да, андан шунысын әйтергә кирәк. Менә тамашачы нинди сорадыгыз бит бая. Тамашачы безнең шуның өчен кызык ул. Бардык менә шушы бабайлар чуагын әйтеп уйнадык Казанда. Казанда да бик әйбәт бара. Әтегендә барганда бүтүннәй Казанда булмаган реакция булды. Башка теге шаулап, гүрләп, әллә нинди бер жаңа вакыйгасы ман кабул иттеләр. Кызык менә тамашачы нинди дигәнгә.
Шушы. Без инде менә узган яңа гына узган гастроль турында, Мәскәү гастрольләре турында фикер алыштык. Инде Ригага да кирип чыктык, бераз гына Уфага да кирип чыктык. Шулай да янәдән көзге гастрольләргә Уфага әйләнеп кайдык әле. Әүвәл бер видеосюжет карап алыйк. Әлеге афишаның Уфа шәһәре нефтчеләр мәдәният сарайы диварларында эленүен Башкортстанда яшәүче милләттәшләр инде күптән заргып көткән. Ни дисәң дә, 3 елга сузылган тәнәфес үзен сиздерә. Беренчедән, моның тиз арада кассада билетларның таралып бетүе исбатласа. Икенчедән, кичен халык спектакльләргә, бәйрәмгә әзерләнгән кебек килә. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының гастрольләре уфалылар өчен гадәти тамашалар гына түгел. Ул инде күптән якын кешеләргә әйләнгән таныш актерлар, дистә еллар сакланып килгән татар театры традицияләре, шулай ук театрның бүгенгесен бәяләргә ярдәм итүче спектакльләр. Уфада гастрольдә булу ул үзе бер зур имтихан. Имтихан буларак узсак та әле йөрәк тартуы да бар тугандаш халыкларга. Шулай яшәргә кирәктер дә. Без сезне бик сагынып килдек. Сез дә сагынып көткәнсез икән. Талантлы, сөйкемле актерлар искә төшә инде. Яшьлекләр искә төшә. Бик матур уйныйлар, көтеп алабыз. Инде күптән килмәгәннәре сагындык, бик көтеп алабыз. Ел сайын көтеп алабыз. 6-7 спектакльләрен карыйбыз. Бу юлы 5 спектакльгә, бер концертка алдык билет. Мин уже бу театрга берничә мәртәбә гастрольләренә бердә калдырганым юк. Миңа бик ошый теле, ничек татарлар матур итеп сөйләшәләр, куялар спектакльне Казанда булганым юк, вот хыялым Казанга барып карарга. Труппа ичендә Уфа гастрольләре башкаларыннан аерылып тора. Башкортстанда тамашачы бик таләпчән дип икрар итә артистлар. Моннан тыш һәр спектакльгә Гафури белән Нур театрларының хезмәттәшләре, иҗатташ дуслары җыела. Алар алдында чыгыш ясау шулай ук зур җаваплылык. Менә бүген дә кирделәр, һич җыелып булмый, һәрберсе кочаклый итә бит. Шуңа күрә ул бик кыен, менә дә күпме уйналган сәхнә, Уфаның иң зур сәхнәсе бит инде бу, иң зур залы. Халык анда ул бик дулкынландыргыч, бик тәэсирле минутлар. Без инде бөтенләй дус булып, аралашып, инде минем монда иң якын дустым Нурия Ерсаева, инде без инде 50 ел буена аның белән бергә дуслашып, аралашып йөрибез. Уфадан минем дусларым, алар бөтенсе дә бүген карарга килгәннәр. Шуңа күрә ниндидер борчылу бар, әлбәттә. Бер атна дәвамында Камаллар Уфа сәхнәсендә репертуарының иң уңышлы спектакльләрен уйнадылар. Узган елның шоу-шулы премьерасы Курчак туен тамашачы аеруча җылы кабул итте. Ярты сәгатькә сузылган аягүрә алкышлар шул турыда сөйли. Татар драматургиясының алтын фондыннан булган яшь йөрәкләр Диләфрүзгә 4 ел спектакльләренең яңа вариантлары уфалыларда бәхәс уятмый калмады билгеле. Шулай да тулайым алганда таныш спектакльләр белән очрашу күңелле вакыйга. Чагыштыру мөмкинлеге белән бергә элегрәк яшьләрне гәүдәләндергән таныш йөзләрне хәзер аларның әти-әниләре образында күрергә була. Димәк, гомер ага, традициягә әйләнгән Уфа гастрольләре киләчәктә дә яшәвен дәвам итәр. Һәм быел беренче тапкыр Башкортстанга килгән яшь актерларны еллар узгач халык булар да әби бабайларны уйный башлаган дип сөенеп, аягүрә алкышлар әле. Әңгәмәбезне дәвам итик. Уфадагы соңгы гастрольләрегез арасында инде сезнең 3 ел вакыт узып киткән. Бу вакыт аралыгында әлбәттә сезнең барырга омтылышлар булды дип беләм, әмма нигәдер нефтчеләр мәдәният йорты белән килешә алмау сәбәпле занда бара алмыйча кичектереп килде гастрольләр. Ә менә кайсыда булса билгеле бер залда уйнау ул театр өчен үтә мөһим мишамызыннар. Бу очракта бик мөһим, чөнки калган биналар бәләкәйрәк. Безгә зур бина кирәк, зур сәхнә кирәк.
нефтяник мәдәният сарайы, аның залында 1100 урын, һәм безгә үзебезнең чыгымнарны каплар өчен менә шул кадәр тамашачы кирәк. Шуның өчен без тырышабыз шушы бинага килеп керергә. Һәм бик җиңел булмады, анда бак килеп керү, ләкин барыбер без барып кердек. Һәм быел безнең гастрольләр нефтяник мәдәният сараенда булды. Бу бик зиннәтле сарай, бу бөтен уфалыларның яраткан урыны. Үзәктә урнашкан. Һәм аның Уфаның бөтен ягыннан анда рәхәтләнеп киләләр. Һәм безнең гастрольләр соңгы 20 ел эчендә шунда уза. Менә инде Уфа турында бераз гына сөйләшә дә башлаган идек инде. Без инде Мәскәү турында сөйләшкәндә дә шалтыратулар аша да килеп кердек. Шулай да менә бу гастрольләр ниндидер бу юлы барганда ниндидер тамашачы белән театр арасында, Камал арасында, андагы артистлар арасында җылырак мөнәсәбәтләр урнашкан идеме? Чөнки безнең бит ике президент очрашу алдыннанрак килеп чыкты бу гастрольләр. Безнең Мәҗит Гафури театрында очрашу яшь артистлар белән очрашу булды. Гафури театрының яшьләре белән безнең театрның яшьләре. Мин анда катнаштым, булдым, ләкин бу шак каттым. Андагы җылылык мөнәсәбәтләрнең якынлыгына без инде менә быел Уфа театры килә Казанга. Инде без хәзер Качан киләләр? Алар март айында килергә тиешләр. Алар килгәч без аларны кабул итәргә инде уйлыйбыз һәм мин башылтам без алар кебек матур итеп кабул итә аларбыз микән дип шундай җылылык белән кабул иттеләр. Гомумән Уфа тамашачысы ул Камал театрын инде ул менә күрдек, интервьюларда күрдек. Ул шулай ул Уфа Камал театрын кучаклап ала ул. Бик җылы ул. Менә бу гастрольләребез шулай булды. Без аннан бик шундый күтәренке Шып кайткан кебек кайттык. Инде тагын барасы килә башлады. Һичшиксез. Әлбәттә инде менә әлбәттә Уфадагы тамашачыны үзгәрүен ишетү миңа авырак кабул итәргә, ләкин шулай да алар гаепле түгел бит монда. Бу ниндидер менә Уфаның Уфа шәһәрендәге театрларның репертуар политикасына каралган. Шуңа күрә аларга күбрәк күрәсең, менә бит тамашачы белән ничектер. Алар театрлары бөтенесе баралар Уфага. Берәр икешәр спектакль уйнар, ләкин аларның репертуар ягы кызганча каршы күбрәк кәмит алып баралар. Шул кызганча каршы бу шултыда сүз бара. И Уфа театрларының үзләрендә дә менә шундый политика. Алар күбрәк бит тамашачыны менә Раул абыйның алтын сүзләре бар. Тамашачыны өйрәтеп булмый, өйрәтергә кирәкми, тамашачыны бозарга ярамый. Ул дөрес. Тамашачыны хөрмәт итәргә кирәк аларны. Без аларны имештер яратабыз дип. Без аларның забыз алар. Нәрсәдер әйтергә теләгән иде. Безнең сайтта бик күп кенә җылы фикерләр бар. Безнең Уфада булган гастрольләр турында. Күп кенә яшьләр язганнар безгә рәхмәт сүзләрен. Шуны күреп мин бик сөендем һәм Уфа тамашачысы яшьләр бигрәк тә безне бик яраттылар һәм минемчә алар безне көтеп калалар. Инде Уфа белән тамамлый хәзер менә Алсу Гайнуллин әйтеп китте. Иң истә калган гастрольләр ул Рига гастрольләре диде. Әйдәгез әле бер видеоязма да карабыз, аннан инде бу турыда сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Латвия, Рига каласы. 2010 ел ахыры. Шәһәр кияү көткән кәләш шикелле бәйрәмгә әзерләнә. Бизәлгән чыршылар, һәр тарафтан агылган җырмың, ыгы-зыгы тиздән яңа ел җитәсен хәбәр итә. Нәкъ шушы бәйрәм алдыннан гына була торган серле вакытка туры китереп, Камал театры Ригага чираттагы гастрольләре белән килде. Соңгы тапкыр алар биредә 20 ел элек булган. Алар килгәннәр иде безгә 1990 елны, 20 ел элек. Без матур гына каршы алганнар идек. Менә хәзер 20 ел узгач, яңадан бездә алар кунакка килделәр. Без бик сөенеп каршы алдык. Әлеге иҗади сәфәр ярты Европаны шаулатты дисәк, бер дә арттыру булмас. Хочу отметить то, что приезд театра имени Галиаскара Камала в Ригу, в Латвию, это стало большое событие не только для татар Латвии, а для татар всей Европы. О чем свидетельствует то, что приехало очень много татар со многих стран Европы.
Это очень отрадно то, что пришло на спектакли не только старшее поколение, а очень много молодежи. Это очень радует. Это свидетельствует о том, что молодежь тоже интересует сохранение культуры. Приезд театра – это очень большой вклад в сохранение культуры татарской в нашей стране, в Европе. Biz Estoniyadan keldik. Biz big счастливы, bizga shunday возможность to'g'ri keldi, да, что татар театрны карага biz birinchi topqir qarag'usani kecha bo'ldik, bugun da boramiz. Вот bizga big o'xshadi. Big матур, jaladık da, keldik da. Biz big shart rahmat, и biz alakışsa tag'in da shunday возможность bo'lsa, biz да, boramiz, qaramiz bu teatrni, tatar teatrini. Finlandiyadan buranlı salkın Riga'ga keldim de halalım Şamil bilen hem de Finlandiyadan bir gruppa 30 kişiye yakın keldik. Kamal Teatrı'nın spektakelleri kararga hem tanış bilişlerimiz bilen güreşirge. Salkın buranlı burgan bulsa da Tatarlar Riga'ga yılgaç karlar erip gitti, hava yılınıp gitti. Тамашачыларның йөзенә чыккан канәгатьлек спектакльләрнең һәрберсе алар күңелендә аерым урын алганына дәлил. Әлеге гастрольләрнең югары ноктасы булып, Рига Рус дәүләт театрының кече залында узган очрашу торадыр мөгаен. Биредә сәхнәдәгеләр белән тамашачылар арасында ераклык юкка чыккан. Һәр чыгыштан ихласлык, җылылык бөркелеп тора. Әлбәттә инде Финляндиядан Ригага килеп Камал театры артистлары белән Галия Бану җырын сузу бәхете бар кешегә дә эләкмидер улай бит. Әйе, менә видеосюжетта да әйтеп узылды. Инде Камал театры 20 ел элек барган Ригага, Балтык буе илләренә. Ул вакыттан бирле инде СССР таркалып өлгерде. Хәзер инде Латвия үзе суверен дәүләткә әверелеп өлгерде. Менә шушы 20 ел эчендә нинди дә булса үзгәреш булганмы? Монда бит барган артистлар да бардыр. Беренче тапкыр, беренче гастрольләргә. Birinchi marta borgan artistlar aytirlar, mana unda tam bir zo'r voqea bo'ldi. Bizning keluvimiz sababchi bo'ldi. Latviya tatarlari ham Finlandiya tatarlari birinchi martaba uchrashdilar. Biz sababchi bo'ldik. Bizning teatrning keluvimiz sababchi bo'ldi mana ularning uchrashuvlarına. Ham onda mana bu uchrashuvda chiqib mana ular bir-birisi bilan uchrashib, quchoqlashib, indir qog'ozlar bilan olishdilar. Ham Kam kelajakda mana do'stlik nidir ishtirga deb so'z berdilar bir-birisi bilan aralashырга. Demak endi manasың Европадагы татарларның милли мәдәни үзәгенә дә әверелергә мөмкин шулай бит. Инде менә вакытыбыз бик шикле, аз гына калды. Шулай да киләчәк гастрольләр турында кайлар да булачаксыз. Менә бик күп шалтыратып сырлар. Камал театрының менә бу ярты елы тагын кайларга барга дип планлаштырылган. Безнең быел заявка берилде. Бу чит илләр министрлыгы аркылы Мәскәүдән безнең Ташкентка чакыралар. Быел безнең август айында Ташкентка гастрольләргә бару мөмкинлеге без булыр дип уйлыйбыз. Шулай безнең әле без Чиләбегә
баруга да сүз бирдик. Ничек барып чыга менә безнең шушы гастрольләр. Әмма республика буенча сораулар бик күп сорау. Республика буенча biz аны сип турабыз. Без республика каршында безнең бурычыбыз күп, ләкин кызганычка каршы бөтенесенә дә өлгереп булмый. Безнең ерак гастрольләребез шул хәл күп вакытны ала. Һәр елны 3-4 зур гастроль безне бөтен аяктан яга. Яңа спектакльләрдә эшлисе бар. Аларга да вакыт җитми кала. Шуңа күрә безнең ваф үтенәбез. Ләкин безнең башка театрларыбыз да бар. Алар йөреп тора. Алар Казанга килсеннәр бит. Инде сезон ачылганда очрашканда без булачак премьералар турында да сөйләшкән идек. Инде аларның күбесе сәхнәгә чыгып бүгенге көндә тамашачы игътибарын җәлеп итте. Шулай да менә наемщик әле чыкмаган. Фәрит Рафкатович, наемщик турында 1-2 генә сүз. Әле нинди стадиядә? Ağzına түгел, әле тотынмадык тел наемщик. Тотынмадыгыз да. Әле кая гел гастрольдән башыбыз чыкмый. Димәк, инде киләсе очрашуларда без бу әсәр хакында тагын да сөйләшербез, шулай бит. Төпләбрәк сөйләшергә булачак инде. Инде әлегә сау булашырга вакыт җитте. Мин бүгенге тапшырудан шундый нәтиҗә ясадым. Икътисади яктан авыр заманалар булуга карамастан, татар театры яши, иҗат итә, йөреп тора. Һәм мин уйлыйм, киләчәктә дә йөрүләреннән туктамыйлар. Менә инде ничә гастрольләр әзерләнә. Хөрмәтле кунаклар, килүегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Иҗади уңышлар сезгә. Әлбәттә, инде бу гастрольләр соңгы гастрольләр булмасын, һәм инде очрашуларда шулай. Хөрмәтле тамашачылар, сау булашырга вакыт җитте. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз дип тагын да бер тапкыр кабатлыйбыз. Йортыгызда иминлек булсын.